Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Дилә, хәерле көннәр. Менә син берникадәр вакыт эстрададан югалып тордың. Аның сәбәбе бик җитди. Син якын кешеңне югалттың. Менә шул турыда сөйләгез. Берничә ел элек мин чынлап та эстрададан бераз югалып тордым, чөнки безнең инде тамашачылар, мине күзәтеп, минем иҗатымны күзәтеп баручылар белә, күп кеше безне әни чирләде. Һәм без менә ел ярым дип әйтергә кирәк. Шул көчле авыру белән көрәштек бөтен гаиләбез белән. Бик күп көч түгелде. Мин бу турыда бер кашында сөйләгәнем юк иде. Менә мин беренче тапкырын әле моның турында сөйлим. Ничектер бу теманы без күтәрмәдек бер кашанда. Беренчедән әле аның турында үзем дә искә дә төшәсе килмәде, уйлыйсы да килмәде. Әле менә әти дөресен әйткәндә әлегә кадәр үзенә ул әле дә менә аның күңеле тынычланмады. Әлегә кадәр. Ул эшенә кирип китте. Инде 70 яшь тутыра инде закламый. Үзенең менә шундай инде пенсияда булуына карамастан, инде яшь булуына карамастан, бары әлдә эшли, чөнки ул бары тик эшкә генә бирелеп, мин бераз онытылып торам ди. Әни чынлап та бик яратадыр, аларның мөнәсәбәтләре шундай үзенчәлекле кызык иде инде. Аңа басудан чәчәкләр җыйып кирип киләдер. Бик нык яратадыр әни. Шуның өчен ул менә әлдә тынычлана алмый. Шуның өчен бу теманы мин бердә куптармадым, күтәрмәдем. Мин моның турында авыр иде сөйләшергә, дөресен әйткәндә. Без әлбәттә инде ул кайгы кинәт кенә килә кешегә, гаиләгә. Һәм бирәктә менә безнең гаиләгә шундый чәчәк атып, матур итеп яшәгән хатын-кыз кинәт кенә чирләп китү бөтен кешегә дә инде авыр хәбәр. Безгә шулай ук булды, чөнки матур гына яшәп ятканда миңа Сәфинә белән дә бик ярдәм итәдер инде әни. Безгә менә шундый кайгылы хәбәр килеп төште. Без менә никадәр көчебез булды, никадәр тырыша алдык. Әлбәттә инде әнинең гомерен сузырга тырыштык. Монда инде бөтенләй дәвалау турында сүз бармыйдыр. Безгә врач әйтте 3 ай диде. Максимум 3 ай кала диде. Әмма ләкин рак ул шундай бер белеп булмый. Кеше кайвакытта 3 ай дип әйтә, без күрәктә яши дип әйттеләр инде. Шуңа менә без никадәр тырыша алдык, никадәр үзебезнең көч хәл булды. Без инде тормышын озынайтырга тырыштык һәм озынайту гына түгел бит әле, аны тормышның сыйфатын максималь рәвештә яхшыртасы килде. Чөнки ул аның бик каты прогрессив иде авыртуы. Ул йөри алмый башлады, аның аяклары, сөякләре сына башлады бөтен җирдән. Һәм мин больницада гына аның белән 3 тапкыр яттым. 1 ел эчендә, озаклап. Иҗат бу минем өчен ул вакытта бер раз гына булса да, менә бу, чөнки андый авыруны карауы гомумән бик авыр.
аны караган кеше белә. Мында инде нюансларга кирип китмейбез инде. Бик күп четерекле анда моментлар бар инде. Мында психологик яктан да, мында психолог та булырга кирәк. Мында врач та булырга кирәк, бер никадәр өлеш. Мин инде ул вакытта бик күп материаллар да укыдым. Психологка өзім йөри башладым. Чөнки психологсыз булмый. Психолог миңа әлбәттә ярдәм итәдер, бөтенләй ышкынып китмәс өчен. Чөнки эстрададан бөтенләй китеп бетмәдем бит инде мин. Мин бераз концертларны киметтем, чыгышларны киметтем. Бәлкем алай ук андый ук дәрәҗәдә теге клиплар бик күп төшерелмәгәндә инде, концертларда бик еш чыгыш ясарга мөмкинчелек булмады. Әле бит бала да кичкенә. Шуңа инде барыбер чыгышлар булды. Без хәтта концерт сольный программада эшләргә дәвам итәдек абый белән. Әмма ләкин шул сольный программа белән генә каладыр инде бүтән әйбергә минем вакыт калмыйдыр. Шуның белән генә читләнәдек без. Шул сольный концертка әзерләнәдек тә, Казанда эшләдек тә, инде калган әйбергә безнең вакыт та юк иде. Аннары бит әле финанс ягы да бар. Безнең бик күп акча китте. Әнине давалаганда инде анда хәзер ул медикаментлар инде ул бик кыйбатлы, бер ампулы, кичкенә генә ампулы 150 мең тора. Шуның өчен монда приоритетларны әлбәттә инде Ничек хәйрия концертлары оештырмадыңыз? Үзегез шушы Казанда кайнасыз? Дөресен әйткәндә, әни каршы иде. Без миңа тәкъдим итеп карадым. Әле ул вакытта аны хәйрия концертлары эшләмиләр иде бит әле. Хәйрия концертлары ул менә соңгы 2 елда бик шундый популярлашып китте. Соңгы 2-3 елда. 4 ел элек андый хәйрия концертлары әле эшләмиләр дә иде әле. Мин әнигә тәкъдим иттем, әни әйтә, әни беренчедән бу теманы күтәрәсе килмидер ул. Бигрәк тә инде хәзер менә журналистлар яза башласа, кызым юк кирәкми дип ул бик каршы килде инде. Бик каршы килде. Әле менә без акча төккәндә дә аның шундый менә ичке каршылык барадыр. Һәм менә бу каршылык бигрәк тә инде аның менә шул авыруына тискәре йогынты ясыйдыр. Ул һәр вакытта да әйтәдер инде. Бигрәк аның стабиль рәвештә айына бер атнасына инде бер 2 тапкыр шундый истерический шундый приступлар булып аладыр. Чөнки аның метастазлары инде баш буена киткән иде. Һәм безгә врачны аңлатып күрсәтте. Метастазлар башка киткәч, анда ниндидер шундый моментлар барлыкка килә, кеше депрессия кебек шундый менә әйберләр. Һәм ул менә депрессивный шундый халәте әнинең бик авыр иде әлбәттә. Дәм бит миңа психологта булырга туры килде. Мин шунда уйладым менә безнең нишләп шундый теге хоспислар юк икән дип. Аннары инде мин белешкәч, хоспис бар икәнен белдем. Безнең Анжела Вавилованың хосписы бар икән, ул эшли икән. Чөнки 10 ел элек мин ул хосписның беренче ташын салганда шундый хоспис эшләргә теләк бар дигән идея гына иде ул вакытта. Мин булган микән ул хоспис, төзелгән микән ул хоспис дигән әйберне хәтта белмидер идем. Шунда гына мин белдем аны. Әлбәттә инде анда урыннар бик шикле, анда бик аз. Мин андый хосписларга яткыру турында мин хәтта
біз планлаштырмагандай едік. Анда әммәләкин менә бу проблеманы мен инде интернетларда врач белән сөйләшеп теге бик шундый менә үзең әгәр дә синең каршында бу проблема очрамый икән, син белмисең бит нәрсә икән. Ә мин инде бу темага бик күп материаллар укый башлагач, мин шуны аңладым. Безнең гомумән Россиядә менә бик күп бит инде хәзер онкологический безнең онкологик больницалар бик күп бит инде. Ләкин анда психологлар юк. Анда бар психологлар, но андый дәрәҗәдә эшләмиләр. Анда бөтенләй икенче дәрәҗәдә эшләргә кирәк икән. Чит илдә анда менә психологлар, алар бөтенләй икенче төрле эшлиләр. Без инде әлбәттә уйладык Израильгә яисә Германиягә җибәрергә дип. Ләкин без яни ул врач әйтте лучше кузгалтмаска дип. Чөнки хәзер сез күчерә башлыйсыз икән, аны бөтен җире сынып бетә, тагыдан начаррак булырга мөмкин дип инде. Әгәр дә без Казанга даруларны кайтартып, ул дәвалауны монда эшләсәк, в принципе, шул ук була инде ул дип әйтте врач. Врач безнең бик әйбәт иде. Бик мин аңа бик рәхмәтле. Безне һәрвакытта да инде безнең белән очрашып, сөйләшеп, шундый күңелләрне күтәреп аладыр инде. Анда инде бармаган җир, очрашмаган кеше, эш күрмәгән әбиләр калмады инде. Ул вакытта әлбәттә нинди мөмкинчелек бар, анда бөтен нәрсәгә тырышасың бит инде. Барырга, ярдәм итәргә, ярдәм итәрме икән дигән өмет белән һәр вакытта да барасың. Ләкин ул вакытта менә как раз Жанна Фрис кичерелде. Күпме миллионлаган акча аңа түктеләр, ләкин гомерен аны саклап калмадылар. Менә шундый авыр вакытта сиңа җыр, иҗат ярдәм итә алды дип уйлыйсың? Әлбәттә, менә шушы темага ничектер мин хәзер теге уйлар туглана, мин бу нигә миңа буның турында бик авыр сөйләргә. Һәм уйларымны, фикерләремне тупларга да бик авыр. Менә әйтә башлаган идем. Шул әнине менә әни белән утырганда, мин әни белән һәр вакытта да булырга тырыштым. Әйтә икән, мәсәлән, әйдә ауга кайтабыз дип. Без бүтән процедураларны монда эшлибез дә инде. Да, лазерны, лучевая терапиялар, химиотерапияларны эшледек дә. Әни Казанда тора алмыйм, миңа монда авыр, һава җитми дип. Хотя безнең квартира зур, 3 комнатлы квартира, аңа бик һава җитмидер икән. Мин инде уйлыйм, сәбәбе анда түгел иде, аның сәбәбе аның просто ауга кайтып китәсе киләдер инде. Без ауга китәдер. Мин атнасына кайвакытта 2 тапкыр ауга кайтадыр. Әле кичкенә бала бит әле. Дигәндә сезнең белән янәшә булган. Булат. Әлбәттә инде Булатта әйтәм бит, без бергә, безнең бүтән гаилә ярдәм итәргә тырышты. Шулай да әни миндә торгач, барыбер мин аның янында булдым инде һәр вакытта. Мөмкинчелек тә бар иде инде. Мөмкинчелек бар иде беренчедән. Мин кызга бак, кыз бала бит. Хатын кызны кыз бала карарга тиештер дип уйлыйм инде. Тиештер түгел, уңайлырак. Ир кеше карый алмый бит инде. Чөнки шундый моментлар бар буладыр. Әни берничә тапкыр аягын сындырганнан соң, ул без берничә тапкыр аны белән больницада яттык.
урын үстүндө яткан инде оору өзүңүз билесиз инде ул ничек була, ничек аны карарга керек. Яни өмүр бою мектепте иштеген киши, завуч буларак киши, интеллигент киши буларак ул аңа биректе ауырыйды. Менә шушы хәлгә килүе аның шулайтыр безне улайтадыр инде, аның сүзләре буенча инде мен әйтәм, имештер безне шулайтыр газаплап торуы аңа психологик яктан аңа бик авырыйды, моны кичерергә. Һәм бу менә бу ичке шундый теге протест дип әйтимсең инде аның менә ичке каршылык аңа бик авыр менә бу иде. Йогынты ясыйдыр шундай дискәре. Һәм ул әйтәдер инде һаман, менә миңа һаман шундай сүзләр әйтәдер инде. Булай итеп ятканчы үләргә лучше, булай итеп яшәп булмый. Салыгыз миңа берәнди укол дип менә. Дип, әмма ләкин бу әйтәм бит бу шундай истерик вакытларында гына иде ул аның. Һаман гел алай түгел инде әлбәттә. Biz дәвалаганда аның химиотерапиялар эшләп җибәргәч, аның әлбәттә инде кәефләре дә яхшырып китәдер. Гомумән үзенең яхшырып китәдер инде үзе дә. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.